Безнең Айгөл Зәйнуллина хәзер безгә сезгә бер үземнең мәкаләмне укып чыгыйм әле. Моң саралы Тутай югалмасын. 2022 елның 10 июнендә Апас районының Тутай авылында Сара Садыйкова музее ачылуга 30 ел була. Ә Моң Сараның дөньяга килүенә 116 ел тула. Тарихка күз, күз, күз салсак, музей башта тутайлылар башлангычы белән мәдәният йортының кысан гына бүлмәсендә ишеген ачты. Ул чакта әлеге вакыйга дөньяны шаулатырлык яңалыкка әйләнде. Сара Садыйкованың әнисе ягыннан бабасы Әхмәдиша туган һәм үскән җир шулай итеп мәңгеләштерелде. Бер үк вакытта тутайлылар татар сандугачының Сара Садыйкованың да исемен хәтергә теркәде. Монда беренчеләрдән булып трибун шагыйрь Мәхмүт Хөсәен кунакка килде. Кунып китте һәм искитәрлек Моң музее шигырен язды. Анда мондый юллар бар. Без саралы булу белән биек, Тукай җаны кебек. Без саралы булу белән көчле, Сәйдәш маршы төсле. Һәм шигырь Рәхмәт сезгә, олы җанлы тутайлылар дип бетә. Шул, шул заманнан бирле ноябрь аенда бирегә Сара Садыйкованың туган көненә Казаннан артистлар кайта башлады. Клуб яшьләр, Сара Садыйкованы күреп белгән өлкәннәр белән шыгрым тулды. Тамашачылар күрше авыллардан да килде. Концерт төнгә кадәр булды. Аннары аралашу хатирәләре өстәл тирәсендә дәвам итте. Истәлекләр парлы мунчада күңелгә ягымды. Әлеге матур гадәт күп еллар кабатланды. Шагыйрьләр, җырчылар, музыкантлар кунакчыл җирлектә рәхәтләнеп ял итте. Сәнгать авыл кешеләрен рухи дөньясын баетты һәм ныгытты. 2006 елның 15 декабрендә композитор җырчының 100 еллыгына, ниһаять, гүзәл, заманча әкияти корылма Сара Садыйкованың иркен музее калыкты. Ул үзенең күркәмлеге белән ерактан ук җәлеп итә, ерак чакрымнардан сәлам биреп тора. Җирле җитәкче Риман Ринат Кисматуллин башлап җибәргән төзелеш район хакимияте башлыгы этәргеч биргәч, менә шулай рух балкышына әйләнде. Кадер донлаклык кичәсен югары дәрәҗәдә үткәннәре өчен аларга бик зур рәхмәт. Яңа музейның ачылышы онытылмаслык бәйрәм булып калды. Тантанада район җәмәгатьчелеге, күп күп санлы Казан кунаклары катнашты. Аның тәэсире күңелдә бүгенгә кадәр сакланып калды. Шуның җылысы белән теркәләнү, тернәкләнү чорында 207-9 елларда миңа Казаннан авылга кайтып, музейга җитәкчелек итәргә дә насыйп булды. Иң әүвәл мирасханә әйберләренең исемлеген төзегәч, кече сәхнә җиһазланды. Монда Казаннан кайтарылган пианино урнаштырылды. Уен коралы үз тирәсенә артистларны, шагыйрьләрне, музыкантларны, Сәхнә ветераннарын туплады. Ике заллы музейда иҗат кичәләре, концертлар, бәйрәм чаралары үткәрергә юл ачты. Музей чын-чынлап матур өй кебек уңайлы. Китапханәсе бик бай. Төп һәм фәнни ярдәмчел фондта меңнән артык экспонат исәпләнә. Аларның күбесе композиторның шәхси әйберләре. Монда Сара Садыйкова ялгыз да түгел. Ул аралашкан җырчыларның, драматургларның, язучыларның, шагыйрьләрнең, режиссер, композиторларның фотолары күп. Республика, чит ил рәссамнарының рәсемнәре дә үз урынында тора. Әмма Тутайда мәдәният йортының Сара Садыйкова исемендәге мәктәпнең ябылуы нык кызганыч. Мондый чигенеш ясалган заманда бүген музей рухи байлык булып кына калмыйча, рухи-әхлакый тәрбияне дәвам итә, композиторның иҗади мирасын, халыкның мәдәни традициясен күңелдә яшәтә. Шуңа күрә музей район һәм республика җитәкчеләренең игътибар үзәгендә булырга тиеш. Исеме татар дөньясына мәгълүм булган, җырлары милләттәшләр күңелен җылыткан Сара Садыйкова музеена сәяхәтчеләр килеп торсын. Автобус Тутайны читләтеп үтмәсен.